Бүгінгі очрашуыбызда көңіл тынычлыгы турында һәм көңіл тынычлыгын ничек табырга дип шул хакта сөйләп китәсем килә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә «Әлә бизикриллаһи татмаиннул кулуб» дип башлый. Бу аятка әле без кайтырбыз. Сүземне нәрсәдән башлыйсым килә? Бу дөнья тормышында көндәлек мәшәкатьтә дөнья артыннан чаба-чаба, хезмәт белән, өйгә кайту белән, өйдәге мәшәкать белән, кеше вакыты белән кара әле, күңел тынычлыгым югалды, күңел тынычлыгын кая табыйм микән дип әйтәләр. Яисә сорау бирәләр. Борчылалар, күңел борчылуын ничек битерим, ничек басыйм микән дип кеше төрле юллар эзли. Кемдер уенда, кемдер шаяртуда, кемдер байлыкта, кемдер малда, һәм башкасы. Ләкин соңгы ноктага килеп җиткәндә, кеше янәдән шул ук бер нәтиҗәгә кайтып кала, ул да исә күңел тынычлыгының юк икәнлегенә. Югалткан күңел тынычлыгын, борчыла һәм борчылуның сәбәбен дә белмичә, үз-үзен кайгыга һәм дә авыр хәлгә калдыра. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тааляның аятына, бу очрашуыбызның башында әйткән аятына кайтып, шуның хакында фикер җитсә, кеше әлбәттә аның давасын, аның усулын табыр иде. Әйткәнебезчә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә «Әлә бизикриллаһи татмаиннул кулуб» дип боера. Ягъни, дөрестән дә адәм балалары күңел тынычлыгын Аллаһ Тәгаләне искә алуда табырлар ди. Аллаһ Тәгаләне искә алу ничек суну? Намаз ашамы, дуа ашамы, зикр ашамы, тасбих ашамы, яисә башка юллар беләнме? Һәр хәерле эш, һәр изге эш, һәр файдалы эш әлбәттә ул Аллаһ Тәгаләне искә алу белән башлана. Пәйгамбәрбез Мухаммадур Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям бисмилlah рәсу кулли әмрин зи бал дип башлаган. Яисә безгә хәбәр биргән. Бу сүзнең мәгънәсе һәр хәерле эшнең башы бисмиллаһир-рахманир-рахим. Яисә бисмилlah дөрестән дә һәр хәерле эшнең, һәр яхшы эшнең башы дип пәйгамбәрбез хәбәр биргән. Без һәр эшебезне Аллаһ Тәгалә белән башласак, һәр башлаган эшебезне туктале, Аллаһ Тәгалә бу эшемнән разый булыр микән дип уйласак, әйтәсем килә, күп фаҗигалардан, күп ялгышлыклардан без үзебезне саклар идек. Адәм баласы Аллаһ Тәгаләне адым сайын искә ала башлаганда, бу гамәлгә гадәтләнеп китсә, кешенең тулысынча тормышы үзгәреп китә. Ни өчен дип сорасагыз, чөнки һәр адымын, һәр әйтәсе сүзен ул уйлап эшли һәм уйлап дәшә. Бик күп афәтләргә, һәм бик күп авыр хәлләргә кеше дучар була бер сәбәплегенә, ул да исә Аллаһ Тәгаләне искә алмыйча, ашыгып, үз фикере белән фикер җиртү сәбәпле. Ләкин чын барлыкта Аллаһ Тәгаләне искә алса, туктале, бу эшемнән, бу сүземнән Аллаһ Тәгалә риза булыр микән, юк микән дип уйлап караса, үзендә, якыннарында бик күпне мөшкил хәлләрдән ул азат итә алыр иде. Без үзебезнең күңелләребезне, үзебезнең йөрәкләребезне Аллаһ Тәгаләне искә алудан буш калдырмыйк, мәхрүм калдырмыйк. Безнең күңелләребез, безнең йөрәкләребез һичшиксез Аллаһ Тәгаләне искә алу белән тере була, яши, нурлана һәм бәрәкәт таба. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.